Аузу биллахи минеш-шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Белгәнебезчә, ислам динендә Аллаһы Тәгалә безгә 5 әйберне йөкләгән. Беренчесе шаһадат сүзе, икенчесе намаз, өченчесе ураза, дүртенчесе закат һәм бишенчесе хаҗ. Менә шушы 5 әйберне мөселман кешесе үтәргә тиеш катгый рәвештә. Кемдер уйлый, мәсәлән, әгәр дә мин менә шушы шаһадат сүзен әйтсәм, ла илаһа илляллаһ дигән сүзне әйтсәм, миңа җитәдер дип. Кемдер булай ди, 5 вакыт намаз укый башлаган кеше турында, бу дингә артык кирип киткән ди. Я булмаса, хаҗ кылып кайтса кеше, бу инде бөтенләй фәрештә дәрәҗәсенә менгән ди. Ә чынлыкта исә, менә без санаган әйберләр, алар мәҗбүри үтәлергә тиешле әйберләр. Ягъни бу минимум. Димәк, бу әйберләрне калдырырга ярамый. Безнең өчен иң мөһиме, менә шушы әйберләр арасында һәм иң якыны, иң еш үти торганы ул намаз. Күп кенә мөселман кешеләре, дингә баскан, намазга баскан мөселман кешеләре, менә шушы намазларын вакытында укый алмыйлар. Ниндидер сәбәпләр аркасында. Мәсәлән, сәбәпләр булырга мөмкин эш белән бәйле, онытып калырга мөмкин. Мөмкин хәтта үз теләгең белән вакытында укымыйча, соңрак укырмын дип калдырган кешеләр дә бар. Менә шулар турында әзрәк сөйләшеп китик әле. Инде намазны үз вакытында укырга кирәк икәнен һәрбер кеше аңлыйдыр мөгаен. Әгәр дә аңламасалар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисләренә карап җитә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорадылар. Иң яхшы гамәл нинди диделәр? Ул әйтте: "Ас-салату аля вактиха." Үз вакытында укылган намаз диде. Ягъни укылган намаз димәде, ә үз вакытында укылган намаз диде. Шулай ук Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә дә әйтелә: "Сезгә ди фарыз булды намазлар ди үз вакытында ди." Ягъни намазны үз вакытында уку мәҗбүри. Кайбер кешеләр шушы намазларны, мәсәлән, берсен генә укысаң ярыймы диләр. Я булмаса, җыеп көннең ахырында укысаң ярыймы диләр. Дөресен генә әйткәндә, бер дә укымауга караганда, атнасына бер намаз укысаң да әйбәт. Әмма бер дә укымау белән чагыштырганда. Инде намазны калдыруга караганда бөтенләй, әлбәттә җыеп уку хәерлерәк. Әмма асылда намазлар булырга тиеш вакытында, үз вакытында һәм дә инде камил рәвештә үтәлгән булырга. Инде намазны нинди сәбәпләр белән калдырырга мөмкин? Намазны калдырырга була онытып. Намазны калдырырга була йоклап. Я булмаса, хаталанып калдырырга була. Мәсәлән, әле икенде намазының вакыты бар дип уйлыйсың, әмма инде аның вакыты чыккан була. Менә шушы сәбәпләр белән калдырсаң, намаз калдырган өчен гынах булмый. Ягъни намаз калдырган өчен сиңа гынах булмый. Әмма башка намаз вакыты кирсә дә, син беренче булып калдырган намазыңны укырга тиеш. Бу каза намазы дип атала. Мондый намазның савабы булмый, чөнки син аны вакытында укымадың. Бары тик истеннән калдырган гынахы төшә. Димәк, моның өчен Аллаһы Тәгалә синнән сорамаячак, ник калдырдың син аны дип. Ә менә инде намазны син калдырасың икән, үзең белеп, менә бу очракта намаз калдырган өчен гынах була. Бу намазны син башка намаз вакытында укыйсың, каза кыласың, әмма калдырган гынахы истеңнән төшми. Намаз төшә үзе. Шушы намаз турында инде Аллаһ Тәгалә синнән сорамаячак, ә менә калдырган гынахы бар тагын. Әйтик, мәсәлән, син берәр кешенең өенә уттырттың ди. Янып бетте. Син киләсең дә, шушы өйне аңа яңадан төзеп бирәсең. Әмма бит уттырткән менә шушы эшең синең теге хуҗаларның күңелендә кала. Моны ничек бетерергә була? Гафу үтенеп, яки нык шушы эшеңгә үкенеп. Димәк, намазны белеп калдырасың икән, син тәүбә итәргә тиеш. Шушы гынахны эшләгән өчен. Чөнки намазны белеп калдыру, белеп үз вакытында укымау, бу инде зур гынах булып санала.
Әгәр дә менә шушы намазны син белә торып калдырасың, әмма синнән тормый торган чаралар бар. Мәсәлән, җыелышта утырасың ди. Я булмаса, сиңа берәр эш куштылар, бүленә алмыйсың ди. Дөресен генә әйткәндә, мондый очракны күз алдына китерергә бик авыр. Чөнки намазны укырга була утырып та, басып кына да, ятып та. Намаз өчен бүленеп 2, 3, 4 минут алырга мөмкин. Күп очракта бит кешеләр менә шушы вакытны да ала алмыйлар. Кемдер әйтә, мәсәлән, мин заводта эшлим ди. Әйтик, мәсәлән, эш коралы артында торам, станок артында торам. Мин моннан бер каяда чыгып китә алмыйм ди. Мен әйтәм, син әгәр дә мәсәлән хәзер теләсәң, Бәдрәфкә бара аласыңмы? Алам ди. Әгәр дә тәмәке тартасың килсә, чыгып тартып керә аласыңмы? Алам ди. Соң мин әйтәм, намаз вакыты кергәннән соң 5 минутка чыгып керә алмыйсыңмы намазга? Әлбәттә, ала кеше. Шуңа күрә мондый очракны күз алдына китерергә бик авыр. 5 минут кына бүленеп шушы намаз укып алырга. Әмма әйткәнебезчә, син булдыра алмадың ди. Нишләргә бу очракта? Булдыра алганча намазны укырга кирәк. Мәсәлән, самолетта барасың, поездда барасың, машинада барасың ди. Туктата алмыйсың бу транспортларны. Менә ничек булдыра аласың, шулай укып ал. Җыелышта утырганда да ничек булдыра аласың, шулай укып ал. Мәсәлән, башың белән генә яки утырган килеш кенә, әгәр чыга алмыйсың икән инде. Ләкин аннан соң бу намазны каза кылырга кирәк була. Мәсәлән, кайбер кешеләр уйлыйлар, әйтик, мәсәлән, транспортта без укысак, барган җирдә, димәк, бу намаз инде укылган булып санала ди. Намазның шартлары буенча, әгәр дә син басып тора алмадың икән, кыям дибез инде. Тиешенчә шушы басып намазга керә алмадың икән, димәк, бу намаз камил түгел. Һәм бу намазны яңадан укысаң, дөресрәк була. Менә шуңа күрә дә әйтик, хәзер нинди шартларың бар, шулай укы намазны. Әмма аннан соң инде син аны яңадан каза кылып ал. Әгәр дә камил рәвештә укый аласың икән, басып сәҗдәләр белән ул вакытта укырга мөмкин. Әгәр дә инде бер дә мөмкинчелек булмаса, намазның фарызын гына укып ал. Булай уку ул хәерлерәк каза кылуга калдырганга караганда. Һәм әгәр дә инде башка намазлар, мәсәлән, нәфил намазлары, әгәр дә укыйсың килә икән, юлда, мәсәлән, аларны инде машинада укырга мөмкин. Ат өстендә, машинада, самолетта утырган килештә укырга ярый, булар инде яңадан каза кылырга, кабатларга кирәкми. Чөнки бу нәфил намазлары булып санала. Һәм шулай ук бик мөһим әйберләр бар. Мәсәлән, сәфәр вакыты. Сәфәр вакытында күп кенә мөселманнар 2 намазны бер намаз вакытында җыеп укыйлар. Мәсәлән, илә белән икендене илә вакытында укыйлар. Ахшам белән ястүне ястү вакытында бергә укыйлар. Шул сәбәпле илә белән ястүгә кадәр ара киңәя. Һәм дә инде бу арада тәһарәтсез йөрергә яки намаз турында уйламаска мөмкин. Менә булай эшләү безнең Әбу Ханифа мәзһәбе буенча тыела. Кайберәүләр уйлыйлар, Әбу Ханифада да шундай ибр бар, шундай хөкем бар дип. Әбу Ханифа мәзһәбендә андый хөкем юк. Безнең мәзһәбтә һәр намаз да үз вакытында укылырга тиеш. Илә үз вакытында, икенде үз вакытында, ахшам һәм ястү үз вакытларында. Әгәр дә инде әйткәнебезчә, мәсәлән, син аны икендене илә вакытында укысаң, Әбу Ханифа мәзһәбе буенча бу намаз саналмый. Чөнки вакыты кергәнче син аны укыган булып саналасың. Вакыты кергәнче намазны уку дөрес түгел. Димәк, менә бу хатаны да инде җибәрмәскә тырышырга кирәк. Дөресен генә әйткәндә, үз вакытында укылган намаздан да хәерлерәк, ләззәтлерәк әйбер юк. Шуңа күрә, димәк, әгәр дә ул үз вакытларына куелган икән, шушы вакытта аны укырга тырышырга кирәк. Аның бөтен рәхәте, бөтен сихәте, бөтен файдасы, савабы да шунда. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай сугыш алып бара. Сугыш алып барган вакытта, бу Хандак сугышы вакытында кафирләр Мәдинә шәһәрен уратып алалар һәм шушы бер сугышларның берсендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям намазны калдыра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы кешеләргә дуга кыла, кафирләргә, дошманнарга ләгънәт булсын аларга, алар аркасында намаз укый алмадык дип. Ул инде ачуланмый, ләгънәт кылмый, булар безне үтерергә килделәр.
малыбызны алырга килделәр дип, ләгънәт кыла намазыбызны калдырдылар дип. Менә күргәнебезчә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям намаз калдырудан курыккан, хәтта үлемнән куркуга караганда да күбрәк. Намазларыбызны инде Аллаһ Тәгалә үз вакытында укырга насыйплар әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.